Шулай ук Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иза халафа ахадукум фала якул ма ша Аллаһу ва шит, валакин ли якул ма ша Аллаһу сумма шит". Әгәр берәрегез онт итә икән, Аллаһ шулай тиләде син шулай тиләдең дип әйтмәсен. Әмма Аллаһ шулай тиләде, ә аннары син тиләдең Бу хадистан Аллах белән бер рәттән бер кемне дәген бер нәрсәне дә китергә ярамый хәтта сүзләр белән дәген хәтта сүзләр белән дәген